бала, ұлы қызыбыз 3 мектепке йөрергә туры килә. Альбина Жамалиеваның 9 яшьлек кызы бу музыка мәктәбенә фортепиано, сольфеджио һәм хорга йөргән. Мәктәпнең 4 айга капиталь ремонтка ябылуы турындагы яңалыкны тыныч кабул итәләр. Кызлары вакытлыча башка урынга йөреп тора. Тик август уза, сентябрь җитә, вәгъдә ителгән мәктәп ачылмый. Цикләндерү эшләре сузылып, көннәр суыта һәм тизрәк караңгылана башлагач, гаилә борчуга кала. Бик авыр. Бала ял итәргә тиеш. Мәктәптән соң, занятиялар, тренировкалардан соң, әйме. Кызганычка каршы менә шулай бу мәктәпне төзеп бетермәделәр, ремонтын өстен генә ясадылар, фасадны гына моторладылар, менә бүлмәләре калмады. Укытучыларны бик нык жәлибез инде. Альбина кебек дистәләгән ата-ана балаларын якын тирәләрдәге башка музыка мәктәпләренә йөртергә мәҗбүр. Оешма җитәкчелеге 4-нче, 18-нче музыка мәктәпләрендә, 94-нче, 102-нче гимназияләрдә кабинет арендалап тора. Московский мәдәният үзәгенә кадәр йөртүчеләр дә бар. Приходится с ребенком бегать по разным школам. Бала белән төрле мәктәпләргә чабарга туры килә. Фрунзега да барабыз, Шамил Усманов урамындагысына да, Урицкий паркындагысына да. Балам туеп, ары бетә, югыйсә менә якында гына яшибез. Нам говорили в самом начале, что Башта безгә капиталь цикләндерелгән мәктәп сентябрьдә яңа уку елыннан ачылачак диделәр. Хәзер ремонт эшләре бөтенләй бармый. Аны кайчан кабат башларлар, кайчан балалар шушы мәктәпкә йөри башлар, билгесез. хотим, чтобы нас услышала именно администрация города. Очень далеко ездить. Музыка мәктәбенә йөрү хәзер ерак. Кай вакытта үзебезнең укытучыбызны башка мәктәптә шөгыльләнү өчен үзебез үк утыртып барабыз. Я учусь в этой музыкальной школе. Мин бу музыка мәктәбендә 7 ел укыдым. Хәзер йөрергә дә ерак булгач, урамда да салкын, шөгыльләнү теләге дә кими инде. Һәм шундый балалар 500-гә якын. Алар белән бергә 49 педагог та я дистантта, я өйгә барып, я башка мәктәпләрдә эшли. Бу музыка мәктәбенә инде 75 ел ремонтны юбилейга дип ясарга планлаштырганнар. Ремонт башланды 12 апрельдә. Подрядчиклар әйттеләр, что к Дню Республики ачабыз дип. Но менә акча җитмәде. Менә хәзер пока безнең эшләр бармый. Музыкаль мәктәп директоры сүзләренә караганда, цикләндерү эшләренең яртысыннан артыгы тәмамланган инде. Түшәмне, тәрәзәләрне алыштырганнар, җылылык системасы яңартылган, яңа җиһазлар сатып алынган. Хәзер 2нче катны тәртипкә китерәсе бар һәм подвалдагы коммуникацияләрне алыштырырга кирәк диләр. Цикләндерү эшләрен башкарган субподрядчы оешма булган суммага барлык эшләрдә башкарылды ди. Безнең бит контракт бар иде 34 миллионга. Субподрядны договор төзедек тә безнең подрядчик белән. Инде контракт тарги булган, анда тәрәзә алмаштырган, шул эшләрне без башкардык. Ремонтны башлагач кына эш күләменең күбрәк булуы ачыклана. Димәк, акчада җитмәячәк булып чыга. Нәтиҗәдә пианино остасы Денис Мацуевның концертында кичектерергә туры килмәгәе. Шәһәрнең мәдәният идарәсендә проблема хакында беләләр, тиешле урыннарга хәбәр иттек инде диләр. Сейчас практически завершилась экспертиза. Хәзер эшне тәмамлар һәм җайланмалар алу өчен җитми торган сумма өчен экспертиза уздырылды. Смета хисаплары раслануга төзүчеләр эшкә тотыныр дип өметләнәбез. Әлеге мәктәптәге цикләндерү башкарма комитетның мәдәният идарәсе заказы буенча эшләнә. Генераль подрядчы баш инвестиция төзелеш идарәсе. Көн дәвамында без әлеге ике оешмадан да, мәдәният министрлыгыннан да эшләрне тәмамлар өчен күпме акча кирәк булуын сорадык. Әмма саннарны атаучы юк. Хәзер смета министрлар кабинетында диләр. Димәк, бу мәктәптә яңа ел концерты булмас мөгаен. Рания Абдрахманова, Алмаз Зыяддинов, Гаделмин Дубаев, Яңа гасыр каналы.